Әминә ханым, очрашуга әзерлек ничек бара? Тырышабыз, барысы да яхшы булыр. Ярдәмчем генә авырып киткән әле. Ул барысын да бик яхшы башкара иде. Тизрәк терелсә ярар иде. Хәзергә әзерлек эшләре тукталдымы? Юк, исемлекләрне Әмир әзерләгән иде инде. Аларны яңадан карыйсы гына бар. Мин тәрҗемәчебез Әминәдән булышуын сорадым. Ул белемле, җаваплы хезмәткәр. Әминә өлгерә алырмы соң? Аның тәрҗемә итәсе документлары да күптер. Борчылмагыз, ул барысына да өлгерер. Әминә тырыш кыз. Ул бик тиз тәрҗемә итә. Үзе тыныч кына, ләкин бик җитез. Барлык хезмәткәрләр дә шундый булсын иде. Әминә ханым, сез Киев белән элемтәгә кердегезме? Алар да очрашуга киләләрме? Ачыклыгыз әле. Мин Әмиргә әйткән идем, ярар ачыклармын. Килсәләр ничә кеше килә, кемнәр? Буларын да белегезче. Аларны кунак итәргә шәһәребез белән дә таныштырырга кирәк булыр. Ярар, барысын да ачыкларбыз. Бу очрашуның якынча программасы, карагыз әле. Нинди тәкъдимнәрегез булыр? Программаны очрашуда катнашачак кешеләргә кичен җибәргә телибез. Ә монысы очрашу үткәрү өчен смета. Ярый. Хәзер карап чыгам.